Bugün inşallah dualarımız kabul bulsun için iş bik kışlı, bik gerekli nigiz. Ansız bizning dualarımız kabul buluğu bik şitrekli. Agar da biz bu iş nigizni sizning bilan жерine жеткіріп өтесек, иншалла біздің дұғаларымыз қабул бола тұрғандар бола. Дұғалар қабул бола тұрған сөз өзі мұхим. Чөнки кайбер кешеләр бутыйлар. Әйтәләр, менә сорадым Аллаһтан шушы әйберне, мәсәлән, шушы ширдән котылуны сорадым. Бир һаман ширлим. Аның дұғасы қабул болды ма, жоқ ма, әлі мында бір нигеде ишарат жоқ. Яғни кайбер шақта Аллаһ Субхана ва Тааля дұғаларыбызға сынырақ жауап бере, ең хайырлы вақытта жауап бере. Мәсәлән, Юсуф алейхиссаламның тарихын бүтінігіз білесіз. Юсуф алейхиссаламның тарихын бүтінігіз білесіз. Юсуф алейхиссалам Якуб пейгамбарның малайы еді. Ул югалды, ағайлары аны хиянат итеп, ул құллыққа ләгә, һәм шушы вакытта аның әтисе Якуб алейхиссалам пейгамбар, Аллаһ Тааляның иң сөйекле бәндәсе шушы дөньяда ул вакытта, шулай бит? Ул 40 ел тәфсирләргә карата әйтәбез, 40 ел дуа кыла. Минем малайны кайтарсаң идең. Дуа кыла 40 ел. Шул кадәр дуа кыла ки, хәтта сукрая. Күзләре күрмәй башлады. Беләсез тарихны, әйме? Якуб алейхиссалам шул кадәр күп дуа кылды ки, хәтта сукрайды. Аллаһ Тааля аның дуаларын кабул иттеме? Аллаһ Тааля аңа җавап бирдеме? Бирде, ләкин 40 елдан соң гына. 40 елдан соң гына. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тааляның планы безнең планыбызга, безнең теләкләребезгә күпкә өстенрәк. Күпкә түгел, өстенрәк. Аллаһ Тааляның планы буенча Юсуф алейхиссалам күпме кешеләрнең исламга килүенә, күпме кешеләрнең иманга килүенә сәбәпче булды. Шулай бит? Әгәр дә Якуб алейхиссалам пәйгамбер була тор, я Раббым, малайымны кайтар, киш малайын алып киләләр, битте. Әйме? Юсуф алейхиссалам пәйгамбер дә булмас иде, әсирлеккә дә эләкмәс иде, кол да булмас иде, күпме кешеләр аның аркасында мусульман да булмаслар иде. Шулаймы? Аллаһ Тааля иң хайырлы вакытта, иң хайырлы сәгатьтә 40 елдан соң гына дуасын кабул итте. Яни дуасын кабул итте, җавабын бирде 40 елдан соң. Дуасы әлбәттә аның шундук кабул булды. Безнең сораган әйберләребез, Аллаһ Таалядан без нәрсә сорыйбыз, һәм ул аны безгә бирүе, ул дуаның бер генә җимеше. Дуа кылуның җимешләре бик күп. Мәсәлән, Аллаһ Тааля без дуа кылабыз, Аллаһ Тааля дуаны кабул итә дә, и бездән бер зур бәлане туктата. Ләкин без сораган әйберне бирми. Biz сораган әйберне Аллаһ Тааля бирмәгәч, минем дуа кабул булмады дип әйтә алабызмы? Аллаһ Тааля безнең дуаларыбыз өчен безнең гынахларыбызны кафарат итә. Бүтән безнең гынахлар бар. Бүтән кешенең гынахлары бар. Бүтән кешенең. Хатасыз бары тик Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям иде. Бүтән без хаталы, һәм шушы хаталарның кафаратын, ягъни гафу итү Аллаһ Тааля безнең дуа белән. Без дуа белән сорыйбыз: "Я Раббым, миңа сәламәтлек бир." Сәламәтлек килми. Ләкин гынахлар сөртелеп бара. Аллаһ Тааля кабул иттеме дуаны? Әлбәттә кабул итте. Мин сораган әйберне бирдеме? Бирмәде. Башка әйберне бирде. Дуаның иң зур функциясы Аллаһ Тааля белән аралашу, Аллаһ Тааляга якынлашу. Шуның өчен Аллаһ Тааля кайбер чакта бик изге кешеләрнең, карыйсың, намаз да укый, ураза да тота, садака да бирә, кешеләргә дә яхшы, үзе дә яхшы дуалар сорый, Аллаһ Тааля бирми, димәк Аллаһ Тааля аның белән аралашуны ярата. Андый чиракта булырга мөмкин. Ләкин инде җәмәгать, без сезнең белән бүген
Сәбәп эш нигез безнең дуалар кабул булуына, кабул булу. Ягъни җавап менә шундук без сораган әйберне бирү турында түгел. Безнең дуалар кабул булсын өчен нәрсә эш нигез. Беренче нигез җәмәгать без кемгә мөрәҗәгать итәбез икәнлеген аңларга тиешбез. Аллаһ субхана ва тааля әл-муҗиб җавап бирүче. Башта карыйк, Аллаһ субхана ва тааля безгә Аграф сүрәсендә путлар турында нәрсә әйтә. Путлар. Кайбер кешеләр путлардан сорыйлар, әйме? Кемдер Буддадан сорый, кемдер Латтан сорый, кемдер акчадан сорый, кемдер башка җирләрдән сорый, путлардан сорыйлар. Астайзу билlah. Инналлазина тад'уна мин дуниллахи ибадун амсалукум. Чынлыкта сез дуга кыла торган, чакыра торган путлар, алар бары тик Аллаһның куллары гына, сезнең шикелле ук. Нәк сезнең шикелле шундый ук куллар. Ул мәсәлән Будда шундый ук кеше бит инде, әйме? Кемдер анда нидер путны ясадылар да, ул шундый ук мәхлук. Бар ителгән кешеләрнең куллары белән, әле Аллаһның куллары белән түгел, кешеләрнең куллары белән ясалган шундый бер мәддә. Фадуһум фалиястаҗибу лакум. Сез аларга дуа кылып карагыз, алардан сорап карагыз. Һәм алар сезгә җавап биреп карасыннар әле. Ин кунтум садиқин. Әгәр дә сез дөрес сөйлисез, дуа кылып карагыз, алар сезгә җавап бирәләр микән? Аллаһ субхана ва тааля әл-муҗиб, җавап бирүче. Аллаһ Тәаләнең җавап бирү исеме бар. Ул безгә әйтә: "Мин сезгә һич шиксез җавап бирәчәкмен, сорасагыз. Һич шиксез сорагыз." Иң яхшы рәвештә җавап бирә. Без бер төрле уйлыйбыз, Аллаһ Тәалә безгә яхшырак рәвештә җавап бирергә мөмкин. Бу мөмкин түгел. Аллаһ Тәалә безгә яхшырак җавап бирә һәр вакытта. Без бер әйберне сорыйбыз, Аллаһ Тәалә безгә яхшырагы белән җавап бирә. Бу Аллаһ Тәаләнең шушы җавап бирү усулы. Һәм Аллаһ Тәалә без кайбер чакта сорамыйча алдан ук җавап бирә. Без сорамасак та, ләкин сораячакбыз икәнлеген белә торып, Аллаһ Тәалә җавап бирә. Мәсәлән, бер доктор янына алып киләләр кешене, ширле, бер сүз әйтә алмый. Доктор нәрсә эшли? Күзенә карый да, "Моңа ярдәм кирәк" дип, ярдәм күрсәтә. Тегесе сораса да сорый алмыйдыр ие, мөмкинчелек юк иде. Менә Аллаһ Тәалә дә шулай безнең әле без сорамаган вакытта, әле сорарга өлгермәдек, сорар идек, ләкин Аллаһ Тәалә инде безгә җавап бирә башлый ул вакытта. Менә бу Аллаһ Тәаләнең әл-муҗиб исеме. Шушы безнең шундый җавап бирә торган Раббыбыз булгач, без аңа гына мөрәҗәгать итәбез һәм менә шушы төп безнең фикер һәм без шуның белән дуаларыбызны ныгытып җибәрәбез. Шуның белән безнең дуалар иншалла кабул була торган булалар. Икенче мәддә, икенче пункт. Безнең дуалар кабул булсын өчен без сезнең белән дуа кылыр алдыннан дуага әзерләнергә тиешбез. Әзерлек булырга тиеш безнең дуага. Мәсәлән, үткән җумгада өйрәндек, әйме? Безнең ризыгыбыз халал булырга тиеш. Безнең дуа кыла торган вакыт туры килә торган вакыт булырга тиеш. Безнең күңелебез әзер булырга тиеш. Без дуа кылган вакытта тәһарәтле булырга тиешбез. Дуа кылган вакытта кыйбла тарафына борылып сорарга тиешбез. Дуа кылган вакытта кулларны күтәреп торырга тиешбез. Дуаның кабул булуының сәбәпләре без аларны аерым өйрәнергә тиешбез. Алар күп, һәм буларны без сезнең белән өйрәнергә тиешбез. Чөнки җәмәгать, мәсәлән, карагыз, без сезнең белән бакчаны казырга уйладык. Бакча, әйме? Бакчаны казырга уйладык та, хәзер килдек бакчага әзерләнмичә. Ап килдек, менә мондый күрәкне. Менә мондый күрәк ап килдек. Сорамагыз каян алдым? Барыбер әйтмәячәкмен. Менә мондый күрәкне алдык та, шушы күрәк белән без бакчаны казый башладык.
Күпме казый алабыз без моның белән? Әйтегез миңа, күпме казый алабыз мондый көрәк белән? Карагыз, безнең ризык халал булмаса, моны бу сап сына. Ризык халал булмаса, сабы булмый. Дуа кылыр алдыннан без әзер түгелбез икән, бу тимер бөгелергә мөмкин. Әгәр дә без, мәсәлән әйтик, кыйблага борылмадык, тәһарәт алмадык, моны бу кадагы юк. Төрәсең, чыгарасың, казып булмый. Әгәр дә безнең инструмент начар икән, туры килми икән, biz дуаны күпме кылсак та, шулаймы? Бакчаны казый алмыйбыз. Инструмент яхшы булырга тиеш. Biz дуаны җиренә җиткереп, безнең дуа эшләсен өчен бөтен шушы сәбәпләрне үтәргә тиешбез. Берсе генә булмаса, берсе генә. Әйтик, мәсәлән, халал ашамый кеше. Битте, көрәкнең файдасы юк. Көрәкнең бер элементы эшләми. Bütün сәбәпләр мухим. Һәм без сезнең белән, шуның белән үзебезне әзерләп, дуабызны иншалла җиренә җиткереп кылабыз. Аннан соң җәмәгать, өченче сәбәп дуаның кеше булырга тиеш. Дуаның кеше. Шулай ук, мәсәлән, ярар, бу көрәкне алмадык, бакчага әйме, барып килдек, кибеткә яхшы бер көрәкне алып, кыйбатлы 2000 торан көрәкне алдык та яхшы тимердән килдек бакчага и басмыйча гына булай әкрен генә кертәбез. Бакчаны казый алабызмы? Безгә зур бакчаны казыр өчен көрәкне кат-кат аяк белән тирли эшләп казырга кирәк. Шулай бит? Дуаның кеше булырга тиеш. Дуаның кеше булмаса, ул дуа кабул булмый. Менә шушы дуаның кешен арттырыр өчен шулай ук сәбәпләр бар. Беренчедән, безнең ышанычыбыз. Алдан әйттек, Аллаһ Тәала әл-Муҗиб, җавап бирүче. Без һичшиксез менә бу исемгә ышанып әйтәбез. Мин бөтен шартларын туры китереп, халал әйберләр турында сорыйм. Мин шушы дуаны шариат буенча кылдым. Ничек Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям мине өйрәтте, безне өйрәтте. Шуның өчен Аллаһ Тәала миңа һичшиксез җавап бирә. Бүген булмаса, иртәгә бу әйбер белән булмаса, башка әйбер белән миңа җавап бирәчәк. Раббым Аллаһ безнең булырга тиеш ышаныч шуңа. Икенчедән, безнең һәр вакытта дуа кылган вакытта безнең ихтияҗ булырга тиеш. Мәсәлән, килдегез дә бер кеше янына, насадыр сорыйсыз да, бирсәң дә була, бирмәсәң дә була. Бирәм ул сезгә. Әгәр дә килсәгез, кардәшем, бик кирәк, бир әле, мин моны эшләгәннән соң, син моны миңа биргәннән соң, минем шундый эшем китә, минем балаларым бүгенге көндә ач, аларга ярдәм кирәк. Әйдә, бир инде, әгәр дә без ихтияж белән син генә ярдәм итә аласың, я Раббым. Башка бер кем дә ярдәм итә алмый дип әйтсәк, Аллаһ Тәала һичшиксез мондый дуаларны тизрәк кабул итә. Сез белә торган мәшһүр Ан-Намл сүрәсенең 62-нче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйткән: "Стайзу бил амма юджибул муттара иза да'аху ва якшифу су." Кем ихтияж ишендә булган кешегә ярдәм итә, әгәр дә ул аннан сораса, һәм шушы авырлыкларны бетерә торган зат кем ул? Ихтияж белән. Беләсезме, ул аят мушрик турында. Лут кавымы турында сүз бара. Шуның өчен галимнәребез әйттеләр, бу дуа, бу аятны Аллаһ Тәала безгә күрсәтә, хәтта мушрик булса да, мәҗүси булса да, һәм ул авыр вакытта, ихтияж булган вакытта, минем шушы ихтияҗымны бары тик Аллаһ кына шиша ала дип уйласа, Аллаһ Тәала шиша аны. Мушрик булса да. Димәк, ихтияж безнең иң зур әйберләрдән. Менә бу безнең дуабызны көчәйтә торган, дуабызга көч бирә торган әйбер ихтияж. Ихтияж булмаган вакытта без нәрсә? Машина утырдык та киттек, әйме? Бакчага килдек та ятабыз. Ихтияж юк бит.
Ширләмисең, балаларың ширләми, сен үзең балаларың ач түгел, үзең ширләмисең. Бер проблема юк. Кем ихтияж белән дуа кыла Аллаһка? Ихтияж белән кылынган дуаның көче була. Һичшиксез. Һәм шулай ук менә бу көчебезне арттыра торган әйбер дәвамлылык. Ягъни без сезнең белән дуадан өметен үзергә тиеш түгелбез. Без сезнең белән дуа кылганда шулай дуа кылабыз. Якуб пәйгамбәр шикелле. Алдан мисал булды бит. Якуб пәйгамбәр шикелле 40 ел булса да бер дуаны кылачакмын. Барыбер Аллаһ Тәгалә җавап бирәчәк. Барыбер була. Барыбер кылам. Дәвамлылык. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, һәр берегезгә ди, дуаларыгызга җавап биреләчәк, әгәр дә ул ашыкмаса. Ничек ашыксын ул дип сорадылар? Әгәр дә ул әйтсә, мин Аллаһтан сорадым, ул бирмәде. Ашыкты. Сорадым, бирмәде. Димәк, ашыкты диде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Җәмәгать, бүген сезнең белән дуа кабул булсын өчен эш сәбәп, эш нигез өйрәндек. Беренче, кемгә без мөрәҗәгать итәбез? Кемнән сорыйбыз? Аллаһ әл-Муҗиб, җавап бирә торган зат, җавап бирә торган, һичшиксез, иң яхшы рәвештә, иң яхшы вакытта җавап бирә торган затка мөрәҗәгать итәбез. Икенчедән, дуа кылыр алдыннан үзебезне хәстәрләргә тиешбез. Кыек көрәк белән җуш җирне казып утырудан бер ни дә мәгънә юк. Безнең дуаларыбыз кабул булсын өчен бөтенесен хәстәрләп куярга тиешбез һәм дуаларыбыз көчле булырга тиеш. Көчсез бирерсеңме, бирмәссеңме, булырмы, булмасмы, барырмынмы, бармамынмы? Көтмәгез. Хәза валлаһи тауфик, әлхәмдүлиллаһ бисаваб.